Шәһәрбездин Кыңгырау Чечек балалар бакчасында Түбек семинары мәгариф идарәсенең эш планы нигезендә елына 2 тапкыр һәр коллектив төрле шәһәрләрдә эшләүче хезмәттәшләре белән тәҗрибә уртаклашырга тиеш. Бу юлы Кыңгырау Чечекке Түбән Кама, Ярчалы, Окташ, Алабугадан тәрбиячеләр килгән. Аларны бирегә тәрбияләнүче малай кызлар концерт номерлары белән каршы алды. Бакча мөдире Людмила Вдовина мәгариф учреждениесе эшчәнлеге белән таныштырды. Семинар ориентирован на получение практического результата, и мы надеемся, что наше сотрудничество будет плодотворным и оставит не только хорошие воспоминания, но и каждый из участников возьмет для себя на заметку что-то интересное. Семинарның темасы – білім беру ішкендігін конструкторлар қолланып ұйыштыру. Оның мақсаты – мектепке шейірдегі балаларда өз қолары білен нефістік тудыруға ұмтылыш, зәуық тәрбиелеу, дүнияны тонып білерге үйрету, фикірлеу сәлетін өстіру. Бұ тема балаларына мектепке әзірлеу ішінде зұр мүмкінліклер Ошадей Ольга Прохорова. Жиылма ойыншықлар білен ішілегенде сабыларының иқтибар туплау сәлеті орта. Хатерлері яқшыра, фикірлеу, түзесе әйбіріңні олдан көз олдына кетіру сәлеті өсе. Олар ғадегіне шешек тожы ефрақларда маңаршы көрмеген қызықлы элемент. Лар күрелер үз қолары белән матурлык тудырырга өйрәтү хезмәт тәрбиясе дә бирә. Семинарның пленар өлешеннән соң кунаклар төркемнәргә бүленеп мастер-класслар карадылар. Конструктор шөгыльләрендә балалар эшчәнлеген күзәттеләр. Мәктәпкә чәү учреждениедә 6 төркем эшләп килә. 14 тәрбиячының 12-се югары белемле, берсе югары, калганнары беренче категорияга ия. Яш талантлы иҗади эшләүче коллективның уртаклашыр тәҗрибәсе, үзләренә генә хас эш алымнары бар. Ярчалы, Алабуга, Түбән Камадан килгән тәрбиячеләр чыгышы да тыңланды. Соңыннан семинар темасы буенча анализ ясадылар, чыгыш ясаучыларга сертификатлар тапшырылды.